Мин хәзер Татмедиа ОШК акционерлык җәмгыятендә милли проектлар җитәкчесе, Татар газета журналлар өчен җавап бирәм. Турыдан туры журналистика белән шөгыльләнмәсем дә, сирәк кенә язгалыйм журналист материаллары, нигездә хәзер башкалар язганны анализлыйм. Менә ничек вакыт табасың шагыйрә булып һәм шундый концерт дәрәҗәсендәге иҗатыңны тупларга? Яратмый торган ике сүзем бар. Мен тормышта вакыт җитми дигән сүз һәм белмим дигән сүз. Әгәр кешенең теләге бар икән, ул аны беләчәк һәм вакытын җиткерәчәк. Тәрбия белән киләме? Әллә син үсә-үсә, яши-яши моңа килдеңме? Чөнки һәр кешедә болай кырт китереп әйтергә мөмкин түгел. Беренчедән, без мин гаиләдә үскәндә шундый үстем. Һәр кешенең мөмкинлеге бар икән, ул аны ашырга тиеш һәм үсәргә тиеш дигән девиз астында. Һәм яши-яши ул минем ныгыйгына барды. Үзем булган әйберне ни өчен мин эшләмәскә тиеш? Әгәр мин аны булдырам икән, әгәр ул миннән килеп чыга икән, ник мин аны күрсәтмәскә, ни өчен эшләмәскә тиеш? Ә шигырь язу өчен вакыт күп кирәк түгел, ул бит күңелдән чыга. Телне уянып шундый әйбәт шигырь язам күңелемнән, иртә белән торган җиремә оныткан булам аны. Яки юлда йөргәндә шундый әйбәт юллар килә, нишедер мин аны диктофонга да язып алмыйм, кагазга да язып алмыйм. Менә бу шигырь вакытка килгәндә күңелдән чыга торган әйбер, махсус эшләнә торган әйбер түгел. Бик күпләр мөрәҗәгать итә, менә миңа җыр язып бир әле. Заказ буенча. Әгәр ул минем күңелемдә юк икән, әгәр мин бүген әзер түгел икән, менә аны утырып шигырь юлларына күчерергә, мин үземне мәҗбүр итмәячәкмен. Кемгәдер ярарга һәм кемнеңдер теләген үтәргә тырышып кына. Әгәр күңелемнән чыга икән, мин аны 5 минутта язып бирәм. Балачактан ук яздым мин аны, ә менә җыр буларак язылган беренче җыр иттереп язылган беренче шигырь ул 2000 ел ие. Зөфәр Хәйретдинов белән танышкан ел, ул мине эстрадага алып керде, ул минем беренче җырларымның көй авторы. Иң беренче җырланган җыр Гөлнара Габидуллина бер күрүдә гашык иттең дип атала иде. Аннан соң Айдар Галимов синнән башка менә шу җырлар белән күтәрелеп киттем. Булат Нигматуллин, Салават, Алсу Абельханова. Барсында да бар. Иҗат кичәсе түгел. Мин яратмыйм андый зур сүзләрне. Иҗат кичәсе дип атамын мин аны. Үземне шагыйрә дип атамын. Мин бары тик текстлар авторы, җыр текстлар авторы. Әлбәттә бар минем шигырьләрем, бәлки уңышлылардыр, бәлки уңышсызлардыр, ансын зур шагыйрьләр бәя берер анысына. Мин аны атыйм җыр кичәсе дип. Бөтен күңелдә булган хисләрне уртаклашу өчен ясалган җыр кичәсе оештырылган. Бөтен җырчыларны, менә син әйтәсең, бөтенесен тупладың да, хәзер концерт языйсың дип. Юк, бөтенесен тупламадым. Шушы вакыт эчендә 100-дән артык җыр язылган икән. Әгәр мин ул 100-дән артык җырның бөтенесен яңгыратсам, без аны ярты көн концерт куячакбыз. Шуңа күрә мин үземә бик якыннарын гына һәм менә быел язылган җырларны гына сайлап алып, быел язылган иң якыннарын, элеккегеләрдән иң якыннарын, иң популярларын һәм быел язылган җырларны сайлап, шундый бер матур җылы җыр кичәсе уздырырга булдым. Күптәннән хыяллана идем. Мин аны хыялланам дип инде. Уйымда, планда бар идем. Эшләргә иде инде дигән ниндидер уй бар ие. Җырчылар да әйтәләр, ни өчен эшләмибез? Әйдә без бит инде киләбез, әйдә җырлыйбыз, әйдә яса инде дип. Ничек тә шулай кала барды, кала барды, кала барды һәм менә быел ниһаять мин нәрсәдер менә ничектер ниндидер нәтиҗә ясасы килә барыбер. Синең җырларыңны кем тыңлый икәнлеген беләсе килә, тамашачыны. Миңа бик кызык, мин ул яшьтәгеләр тыңлый микән, яшьләр тыңлый микән. Шуларны беләсем килә, атмосфераны беләсем килә, залдагы кеше ничек кабул итә икән минем иҗатны. Утырмыйм? Җыр... Юк. Кәнәфиләр куелмаячак, үзем сәхнәгә менмәячәкмен. Җырламаячакмын, биемәячәкмен, концертны алып бармаячакмын. Һәр кешенең үз урыны, мин залда утырачакмын тамашачы арасында. Гөлнара, сер түгел, үзләрен альтернатив музыка тыңлаучылар, альтернатив шигырь язучылар әйтә бит инде, алар попса, анда нинди илһам алып була, ул бит түбән дәрәҗәдәге мәдәният дип. Юк, мин алай әйтмәс идем, бүген татар эстрадасы бик зур үсеш кичерә. Мин бер кайчан аңламадым һәм аңламаячакмын барсы рекорд компаниясының сүгүчеләренә. Әгәр алар булмаса, без бүген нинди дәрәҗәдә булыр идек? Әлбәттә, аларның бөтен продуктларын менә бу югары иҗат үрнәге дип әйтә торган түгел. Алар чыгарган бөтен җырчыларны ой бу шәп җырчы дип әйтә торган түгел. Әгәр алар чыгара икән, әгәр алар эшли икән, әгәр бүген шундый җырлар бар икән, димәк аларга ихтыяҗ бар, аларның тыңлаучысы бар. Минем бик күп урыс телле дусларым тыңлый татар җырларын. Татар шәйләнәбез дип тыңлыйлар. Миңа калса бу бердән ашырай бер түгел. Нәрсә турында язасың? Әлбәттә, мәхәббәт турында. Мәхәббәтнең мең төсмере бар. Бер төрле генә түгел. Хәзер бүгенге көндә менә бүгенге җырлар инде алар минем быел язылган җырлар, алар инде ничектер менә олыгайган, җитдиләнгән, ниндидер бер
шундый тормыш тәҗрибәсе тупланган мәхәббәт. Ул инде 17 яшьтәге ой мин күрдем, бетте. Үлдем бу мин беренче һәм соңгы мәхәббәтем дигән җыр түгел. Бу инде мәхәббәт кенә түгел, тормышта ихтирам да кирәк, бер-береңне аңлау да кирәк, бер юнәлештә карау кирәк дип алар позитив. Мин гомумән менә әле мин исемен атамым, яңа гына бер җырчы белән сөйләштек. Яңа шигырьләр биргән идем инде мин аңа. Әйтә, шундый әйбәт шигырьләр, әмма шул хәтле җитди, әйдә бер җиңел генә әйбер язалы. Бүген менә шундый җиңел генә сүзле, җиңел генә музыкалы җырлар популяр була. Әйтә, мин яза алмыйм анда җиңел генә. Ике җимле, ике иҗекле, өч иҗекле. Ничектер бары бер җыр текст әлбәттә гади шигырь текстына караганда күпкә җиңелрәк, әмма ул бары бер ниндер мәгънә алып килсен иде һәм бары бер уйланырга тәрсен иде. Минем шигырьләр җыентыгы юк, китап буларак, MP3 диск чыккан ие. Менә хәзер менә әйе җырлар тупланган. Хәзер инде икенчесен эшлибез, концертка хәтле аны чыгарырга тиеш. Мин китап укыйм. Мин бик күп укыйм китап. Әгәр шигриятка килсәк, мин бик яратып укыйм, кабат-кабат укыйм, Әнгәм Атнабаевны, Нияз Акмалны, хатын-кызлардан Илсия Рексанованы укыйм. Прозаларга килсәк, рус шигриятыннан Сергей Есенинга үлеп гашык. Әгәр прозага килсәк, мин яратам Чехов, Достоевский, хәзер бөтен чит ил классикасын кире укый башладым. Чөнки яш барган саен нидер мәгълүматны һәм китапта чагылган нидер тарихны бөтенләй башка төрле кабул итәсең һәм бөтенләй башка төрле карыйсың аңа.